Все деньги идут на развитие магазина, пока ничего не получаю. Я вообще никогда не отдыхаю. Ни продюсера, ни лейбла, никого нет. Мне не нравятся мужчины-артисты. Мы развелись. Я вообще хорошая. Нет такого человека, который вот подойдет под все качества. Мы уже переехали жить в Голландию. Я не этот, не человек хайпа. Буду теперь ходить так. Сәлам, сәлам, дуслар! Сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез Килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бездә бүген моңлы, тавышлы, үзенчәлекле, яшь, сәләтле җырчы Зарина Асылкаева. Сәлам, Зарина! Сәлам, Айгөл, мин бик шат бүген сине күрергә. Зарина Асылкаева, татар эстрадасының яшь йолдызы. Үз тамашачысын булдырган артист. Сандугач тавышлы җырчы. Зәвыклы кием кибетен җитәкли. Сукыяр йолдызлыгында туган. Бәлки берәр яңалыклар бардыр, планнар әлеге елга? Готовлюсь к сольному концерту, который будет в октябре, еще не скоро. Жду, скоро будет два новых дуэта. Ну, в принципе, и открыла магазин одежды. Әйе, Назобраз. Әйе, Без беләбез, Назобраз. әлеге Назобраз кибете турында сораулар да булачак. Ярар. Шәп, сиңа инде синең концертыңда уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Әйе, һәм инде миңа калса, без безнең уеныбызның кагыйдәләренә күчәргә әзер. Киттек. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслек әйтергә яки гамәл кылырга. Синең ике подсказкаң бар. Беренчесе. Дустыңа яки якын кешеңә шалтыратып, бер минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе. Миңа матур итеп күз кыссаң, мин ике дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Әзерме син? Әзер, әзер. Әзер. Киттек, башлыйбыз алайса. Беренче сорауга күчәбез. Нас образ кибете аккаунтында Лейна белән төшкән ничә пост бар? 20, 22, 24 яки 26. Лейна белән бик тыгыз эшлисез. Ну, там много. Пусть будет 24. 24-не сайлыйбыз һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк шул менә 26. Әйе, беренче, беренче ялгыш булды, әйме? Әз генә, әз генә ялгыштың. Дөрестән дә күп анда Лейна белән видеолар, аның белән бергә төшкән инде рилслар. Бик әйбәт, без синең белән дөреслек яки гамәлгә күчәбез. Киттек. Дөреслек яки гамәлгә күчтек. Нәрсә сайлыйбыз? Дөреслекме, гамәлме? Дөреслек. Лейнага һәм башка модельләргә, менә бу Нас образ кибетенә төшерелгән видеолар өчен күпме түлисең? Һәм гомумән Нас образ кибете сиңа Нас образ кибетенең чыгымы һәм кереме Ничек? Син аннан инде зарплата эшли башладыңмы үзеңә? Дип сорыйм. По-разному бывает. Бывает, что-то получаю, бывает, что-то там как-то в ноль выходит. Но даже то, что я зарабатываю там, у меня все уходит обратно. Пока мы развиваемся, раскручиваемся. А по поводу, сколько мы платим, по-разному. Кто-то поддерживает пока по дружбе. Каким-то моделям мы платим. Сколько, не могу сказать, у каждого разный ценник. А кто-то хочет там одежды, кто-то просит. Поэтому по-разному всегда бывает. Ага, аңлашылды. Төгәл суммасын әйтмисең? Ну, Бәлки, я не могу сказать, потому что у всех она разная, да. Ну, начиная там за час от 10, как бы, по-разному. Кто-то от 5. Әйе. Бер сәгать 10 меңнән башланып, 100 меңгә кадәр. Ну, нет Ну, уж. юк инде, юк. Ну, ладно. Это пока. Мы до такого еще не дошли. Әйе. Аңлашылды. Димәк, инде керемен дә керә башлады. Инде Аллага шөкер, кибет эшли. Эшли, все хорошо, да. Аллага шөкер. Һәм тагын бер Назобраз турында инде сорап китәм. Үзеңә директор буларак акча түлисеңме? Син бит инде директор. Әйе. Үзеңә. Түләмим, чөнки все деньги идут на развитие магазина, поэтому там я практически пока ничего не получаю. Аңлашылды. Ярый. Инде Назобраз кибетенең булсын киләчәге. Һәм күчәбез киләсе сорауга. Киттек. Синең үзеңнең тапшыруың бар. Салкын чәй с Зариной дип атала ул, әйме? Анда сиңа инде кунаклар да килде, һәм аның берсе, әлеге кунакларның берсе Алия Төхвәтуллина иде. Аның белән булган тапшыруда Ришат исеме күпме тапкыр кабатланды икән? 32 минут бара. Һәм күпме тапкыр анда Ришат дидегез икән сез? Җавап вариантлары 37, 38, 39 яки 40. Это же еще вы все считали. Әлбәттә, әйе. Ой, белмим. Дөрестән дә бик күп булды. 38. Икенче вариант. Икенче вариант сайлыйбыз, әйме? Әйе. 38-не сайладык һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк. 40 тапкыр рәхәтләнеп Ришат, Ришат, Ришат дип сөйләштегез. Алия үзе дә сөйләде инде, әлбәттә. Әйе. Анда синең генә теге әйткән сүзләрең түгел. Барысы бергә 40 тапкыр Ришат дигән исем килеп чыкты. Күчәбез сезнең синең белән хәзер дөреслек яки гамәлгә киттек. Нәрсә сайлыйбыз, дөреслекме, гамәлме? Дөреслек, әйдәгез. Дөреслек, әйдә дөреслек, әйме? Четерекле сорау булачак. Синең хакта сүзләр йөри, синең ирең булган икән дип, әйме? Ул хоккеист булган һәм инде синең карьераң башы синең ирең белән дә бәйле булган дип сөйлиләр. Дөресме бу сүзләр, әллә дөрес түгелме? Синең яктан ничек? Да нет, наверное. Мы развелись, и я просто больше стала уделять время музыке, как бы, и так сложились обстоятельства, я попала в окружение артистов. Мин тагын бер сорауны сорамыйча калдыра алмыйм, әйме? Хоккеист дип әйттем, дөресме ул, хоккеист булдымы ул, кем булды ул? Ну, он занимался как бы хоккеем, но это было, наверное, больше как хобби. Вообще другими вещами занимался. Но я не знаю сейчас, чем занимается, как бы, поэтому. Ә нәрсә белән ул шөгыльләнде? Нәрсә, кем, кая эшлидер ул? Ну, он тогда учился, мы же переехали жить в Голландию. Ну, то есть он же учился там в магистратуре, да, и как бы я не знаю, чем сейчас он занимается, поэтому не скажу, кто он сейчас. Сез яшьләй өйләндегез? Да, ну, мне было 23, да, а сейчас мне 31. Беренче шундый тәҗрибә булган синең, әйме? Голландиядә дә яшәп, искиткеч. Поэтому у меня все спрашивают, а почему ты понимаешь хорошо по-татарски и говоришь плохо по... Ой, по-татарски плохо говоришь. Потому что когда ты, вот когда я переехала в Казань, поступила на юридический, у меня в окружении все говорили по-русски. Хотя я училась в татарской школе, и потом я переехала в Голландию на какое-то время, там все говорят по-английски. И то есть сейчас я уже стремлюсь к тому, чтобы хорошо по-татарски говорить, мне пока сложно. Это когда ты думаешь на трех языках, на русском, на английском и на татарском. Когда иногда думаешь, что сказать по-татарски, можешь сказать по-английски. Поэтому... Шулай, әйе. Ә хәзер синең йөрәгең бушмы? Әйе, буш. Әле беркем дә Әлбәттә. яныңда Юк, юк, пока. Ярый. Ә үзеңнең идеаль ир-атыңны ничек күрәсең? Белмим, белмим. Потому Күз алдыңа кидергәнне. Потому что если сейчас вот перечислить все вот эти качества, да, нет такого человека, который вот подойдет под все качества. Будет какой-то минус всегда. Поэтому я не знаю, это же так вот понравится, на сердце ляжет, как говорится. Поэтому белмим даже, точно не скажу. Ярый, ярый, әйбәт кеше булсын. Әйе, әйбәт Әйбәт кеше булсын. Ярый, әзрәк кенә ачыклык керттек. Рәхмәт бик зур э, ихлас күңелдән җавап биргәнеңә. Күчәбез киләсе сорауга. Ютубта шортслар куясың, әйме? Алар бик күбәү. Әйе. Менә ничәү икән? Ничә шортс бар Ой. икән? 315, 325, 335, 345. Так, я угадаю сегодня, нет? 345. Аһа, 345-не сайлыйбыз. Әйе. Киттек, сайладык һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк шул. Интуиция не работает. Әйе, э, бик рәхәт әле интуиция эшләмәвең бик әйбәт. Э, Күчәбез синең белән дөреслек яки гамәлгә. Хәзер инде синең э, сайлау вариантың юк, без синең белән гамәл сайлыйбыз бергәләп. Әйдә, Лайнадан әзрәк ерак китмик, әйме? Лайнага хәзер шылтыратып, аның белән дуэт яздырырга э, сорыйбыз. Һәм әлеге дуэтта ул бер генә строчканы җырлый ала һәм бэк-вокалда җырлый. Аһа. Һәм дөресен дә бу бушлай була инде. Һәм ул моңа ничек карар икән? Надо, нельзя говорить, что на передаче? Юк, юк, әлбәттә, юк. Надо просто позвонить, Әйе. сказать, что дуэт, а Әйе. она на бэк-вокале и одну Әйе, строчку поет. Әйе. Һәм бушлай. Гафу ит, Лайна, гафу ит. Киттек. Алло. Алло, привет. Привет, Зарин. Как дела? Хорошо, у тебя? Хорошо. У меня к тебе такой вопрос. Ага. Смотри, Ой. вот я тебе предлагаю дуэт спеть, да, со мной. Ага. И одну строчку надо спеть. Вот. Ага. И на бэк-вокале. Споешь? Я могу спеть, Зарин, но ты меня как автора не указывай просто. Так можно? Можно, конечно. Одну А, строчку. давай, давай. Вообще без проблем. Все, ну, ты такая молодец. Спасибо тебе большое. Ты меня всегда поддержишь. Не за что, Зарин. Спасибо ты, тебе огромное. Ты только мне скажешь, куда прийти. Поедем вместе, запишемся. Да, да, обязательно скажу, куда прийти. Спасибо Хорошо. тебе огромное. Потом тебя наберу, ладно? Хорошо, Спасибо, Зарин. давай, целую. Пока, Давай, пока. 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 Такая молодец. Нинди шундый милашка. Син миңа әйт кенә урыннан Ну да. киләм дә. Вообще умничка. И. Ну вот, сезнең хәзер инде белдек без дуслыгыгызны Әйе. тикшереп карадык әзрәк кенә. Дөрестән дә сиңа инде нинди генә бирем булмаса да киләчәк. Бик әйбәт, рәхмәт бик зур. Без аңа шалтырата алабыз. Алло, Матурам. Ага. Смотри, короче, петь не надо, потому что я пришла на Килде Китте шоу, и вот они мне сказали, позвони Лене. Ты на громкой связи. А, Сәлам, Ой, Лена. как мило, прикольно, О, Зарин. әйе. Всем привет передай. Вот тебе тоже, Сәлам, поэтому... сәлам. Рәхмәт бик зур. Поэтому Спасибо. спасибо тебе большое, что Ага. поддержала. Спасибо, пока. Хорошо, пока, Зарин. Пока. Проверка пройдена. Все. Дуслар, әйе. Она вообще открытая к идеям, ко Әйе, всем. әйе. То есть мне нравится, когда люди такие открытые, я сама такая. Нәкъ шулай. Ярый, без синең белән күчәбез киләсе сорауга. Киттек. Яндекс Дзенда синең турында бер мәкалә бар. Һәм ул мәкаләдә сине кайда табырга була икән, кайда очратырга була икән дигән сорауга анда җавап бар. Димәк, кайда сине очратырга була? Сәхнәдә, паркта, ресторанда бер кайда да очратып булмый, өйдә утырырга яратам. Нәрсә дип язылган икән анда синең турында? Точно не четвертый. Өйдә утырмыйсың, димәк? Юк, утырмыйм. Я вообще никогда не отдыхаю, по-моему. Так. Либо вот первый, либо третий. Сәхнәдә яки ресторанда? Пусть будет. Хочу попасть. Әйдә. Пусть будет сәхнәдә. Сәхнәдә? Ага, ресторанда. Уйлап бетерергә кирәк сиңа. Ярар, сәхнәдә. Сәхнәдә булсын, әйме? Ярай, сәхнәдә дип алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Ресторанда. Как знала. Әйе, шул менә интуициягә әзрәк кенә таянырга кирәк. Күчәбез дөреслек яки гамәлгә. Киттек. Хәзер инде яңадан дөреслек әйтергә була, дөреслек сайларга була. Нәрсә сөйлибез, дөреслекме, гамәлме? Дөреслек, да. Дөреслек. Үзеңдә нәрсә үзгәртер идең? Ул менә кыяфәтең белән булырга бәйле булырга мөмкин яки инде сыйфатларың буенча. По внешнему виду, наверное, ничего, меня все устраивает. А по качествам, возможно, я очень мнительный человек. Я могу какие-то моменты близко к сердцу воспринимать. Вот. Ә кайсы ягыңны син яратасың? Менә сиңа ошый ул ягың. Что Сыйфаты. нравится? Да я не знаю, все нравится. Вообще шәп хатын-кыз. Я вообще хорошая. Да, меня все устраивает. Менә, дуслар, сезнең дә шулай булсын самооценкагыз бик әйбәт. Все Әфәрин, нормально. дөрестән дә әфәрин, бик матур. Ярый, рәхмәт, үземнән шундый кечкенә генә сорау булды, әйме? Әлеге сорауга да дөрес итеп җавап бирдең. Синең белән күчәбез киләсе сорауга. Синең Чәчәкләр клибың бар. Анда Әбри Хәбриев һәм аның хатыны, алар бергә уйнадылар, әйме, әлеге клипта. Әбри Хәбриев әлеге клипта ничәнче минутта барлыкка килә? Синең кибетеңә керә. А, кибетеңә. Әйе, кибеткә керә. Димәк, синең җавап вариантларың ике егерме дүрт, ике утыз җиде, ике кырык алты, ике илле сигез. Ике егерме дүрт. Ике егерме дүрт. Әйе. Алдык. Беренче вариант. Беренче вариантны алдык. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Әлбәттә, ул дөрес түгел. Ике кырык алтыда ул сиңа килеп керә. Әбри Хәбриев. Димәк, күчәбез дөреслек яки гамәлгә, Аллага шөкер, киттек. Димәк, нәрсә сайлыйбыз, дөреслекме, гамәлме? Гамәл. Гамәл. Гамәл сайладык. Аллага шөкер. Шәп, миңа ошый синең гамәл сайлавың. Хәзер без синең образыңны әзрәк кенә үзгәртәчәкбез. Әйе. Сиңа парик кияргә кирәк булачак. Һәм ул парик белән сиңа төшергә кирәк булачак фотографиягә һәм инде аны ярамы-грамма куярга кирәк булачак. Безгә реакцияләр кирәк. Я сегодня в сторис даже не выходила. Ну, ярар, не страшно. Сразу күрәсең дә. Карагыз, минем яңа образ. Хорошо, давайте. Әйдәгез, ура! Ага. Парикны киябез. Так, его же надо надеть как-то без зеркала. О, шәп. Вот. В общем, я тут сменила образ и буду теперь ходить так. Мне очень нужны ваши реакции. Пожалуйста, оцените, как вам. Ну, актриса, актриса. Шеф. Сейчас у меня грузится вот загрузка. Ну, вообще другая. Да. Ну, красотка. Я была блондинка, у меня была челка. Сейчас я покажу фотографию. Әйдә әле. Ого! Шундый шулай озын чәч, әйме? Да, но у меня были длинные волосы. Әйе, челка. шулай челка, әйе. Вау! Әллә язмыш, әллә ялгыш исемле кыска метрлы фильмда синең беренче фразаң нинди? Сез ашагыз, миңа карамагыз. Юк, рәхмәт, тамагымнан үтми. Марат шылтыратамы? Аны тинтерәтеп ни мәгънә? Кайсысы булды икән беренче фразаң? А, юк, рәхмәт, тамагымнан үтми. Угу. Төгәл шулай дип уйлыйсың? Наверное, не знаю. Я не знаю. Алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Дөрес! Юк, рәхмәт, тамагымнан үтми. Ир булгач та өлгерерсең, борчылырга. Юк, рәхмәт, тамагымнан үтми. Сез ашагыз, миңа карамагыз. Кара әле, әйдә менә шул ук фильм турында сөйләшеп китик, яме кыска метрлы фильм турында. Аны анда сине гомумән ничек чакырдылар, ничек сиңа чыктылар, һәм әлеге менә шундый фильмда төшү синең өчен ничек булды? Һәм тагын бер-ике соравым булачак. Да, я не знаю, просто Марат пригласил сняться. Марат үзе сиңа чыкты? Да. Поэтому... Аның белән сезнең... Я согласилась, и все. Ә сезнең аның белән мөнәсәбәтләрегез ничек? Да, у меня со всеми хорошие отношения. То есть я вижу, здороваюсь с ним, как дела, спрашиваю, все. То есть, но мы не общаемся, просто видимся, как артисты, коллеги, все друг друга поддерживаем. То есть нормально. Недавно я вот ему писала, потому что мне, меня выставил в историю Марат Клубника и написал шею, юбку с принтом клубники. Я говорю, зачем? Он такой, я, говорит, хочу прийти на концерт к Марату Яруллину и надеть на него. У них какой-то там свой скандал, видимо, случился. Я Марату сказала, я говорю, у меня не ателье, я этого делать не буду, в ваших конфликтах участвовать не буду. Я вот написала Марату Яруллину, я говорю, я говорю, не хочу, говорю, участвовать, давайте вы там сами, ладно? Он такой, да, да, у него что-то там не все хорошо, видимо. Бәлки. Последний разговор был такой. Аңлашылды. Ярый, бик яхшы. Менә бу съемкаларда, әлеге съемкаларга килгәндә, инде әле язмыш, әле ялгыш дигәндә, синең гонорарың күпме булды? У меня не было гонорара. Бушлай эшләдең? Да. Дусларча? Да. Әйе. Бер-беребезне һаман шулай иттереп, дусларча. Уже не заплатили. Ярый. Тагын бер Марат турында сорап куям да. Марат кеше, Марат кебек кеше синең типажыңмы? В плане этот, нравится ли мне? Ну, нет, мне не нравятся мужчины-артисты. А, ну, артистлар нет, нет, не нравится. Не, как сказать, мне кажется, тяжело, когда там в отношениях или в семье два артиста, ну, не знаю. Ну, может, я этого не понимаю. Артист кеше белән дөрестән дә яшәү авыр. Шуңа күрә инде алар бит һаман гастрольләрдә йөриләр. Кто-то один должен быть адекватный, поэтому... Шулай, шулай, дөрес, әйе. Ә менә бу конфликтларга килгәндә, әмма синең үзеңнең конфликтлар булганы булдымы? Ну, конфликтов не было. Единственный один раз у меня был случай с Эльмирой Нагимовой, и все. У меня вышел клип, и у нее выходит клип, там, я не помню, это было пару лет назад, с таким же началом. Ну, абсолютно одинаково. И просто все это подловили, везде это написали, вообще везде. И вот, и я так поняла, ну, как Эльмира мне объяснила, она сказала, что это вина режиссера, кто придумывал. Вот, но я не знаю, ну, там было одинаковое начало. Вот прям вот один в один, если взять, то есть одинаково. Можно даже, в принципе, там одну песню сделать или один клип Ә кем составить. режиссер иде? У нее я не знаю, кто был режиссер. Ә синдә? Я сама придумала. А, син То үзең есть я сама төшердең. придумала, я нашла картинки, то есть как что лодку можно там Ого. цветами оформить. Моя ошибка была Мин в том, аңладым. что я это все выложила, когда мы снимали. А. Вот. А, син уйлыйсың, синнән алганнар ул идеяны. Да. Ну просто один в один. Ну мне потом так объяснили, что как будто бы да, взяли. Калам сүзсез алдыңда, мизгел синең яныңда. Ну, мы с ней поговорили, все хорошо, ну, давно было. Әйе. Ну, просто вот такая ситуация была. Кызык инде. Алай карасаң. Ничек ничек менә шулай килеп чыккан, әйме? Ярый, а болай инде конфликтларга кереп кермисең? Нет, Бар барысы не белән тату. люблю. Я за творчество, я больше за творчество. Зачем я не этот, как сказать, не человек хайпа. Ярый, аңлашылды. Рәхмәт бик зур шундый ачык җавабыңа, ихлас күңелдән җавап бирдең. Күчәбез киләсе сорауга. Телеграм каналын алып бара башладың. Син 22 елда, әйме? Ләкин соңгы пост кайчан куелган икән Телеграм каналыңа? Недавно. 25 февраль, 26 февраль, 27 февраль, 28 февраль. Так. Я была в Индии в это время. А, син дә Болливуд дип тә язган идең, әйме? Да, не помню. Я вот начинаю его вести, я забываю. Мне просто не хватает на все. Какого числа-то это было? Ну, пусть будет 26 февраля. Ну, булсын 26, әйме? Алдык Февраль. җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. 25. Аллага шөкер. Тагын бер күчәбез дөреслек ике гамәлгә киттек. Әйдәгез, дөреслек. Сайлыйбыз дөреслекне. Карьераңны продюсерсыз башладың син. Әле әлеге вакытта да продюсерсызмы, әллә инде берәр лейбл белән контракт төзештеңме? Ни продюсера, ни лейбла, никого нет. Хитларга килгәндә, җырларга килгәндә, кем белән син дуэтлар яздырдың һәм киләчәктә дә дуэтлар булачакмы? Началось все с дуэта. Самая-самая первая песня на татарской эстраде, это был дуэт с Ильназом Гариповым. То есть у нас была песня «Тауге Ай. Бьёбес», очень красивая песня. Вот. Был дуэт еще с Русланом Амурусом, тоже песня красивая. И еще будет дуэт следующий уже с певицей, пока не скажу с кем. Секрет, сер булып кала. Уже да. Но у меня еще один дуэт был не с артистом из татарской эстрады, а у нас был русский дуэт с Самирой. Вот. И сейчас будет уже из татарской эстрады. Ә, шул ук Эльмира Нагимова килгәндә аның белән дуэт яздырасың килмиме? Не знаю. Клипларыгыз инде әзрәк ошаган, әйме? Не знаю. С ней, наверное, сложно договориться. Не знаю. Ну, у нас есть артисты, с которыми легко, которые вот так легко соглашаются, а есть, которые не хотят, либо Әйе. думают, либо... Ә кемнәр белән шулай торып килешергә җайлы, ә кемнәр белән авыррак дип уйлыйсың? Инде өчесен әйтик. Өчесе белән җайлы, өчесе белән җайсыз. Ну, я җайсыз. не знаю. Я вот хотела позвать, там, когда у меня была вот эта вот... Я передачу снимала, я хотела позвать Марата, то есть я его звала. Яруллина. Да, Яруллину. Он как бы очень тяжело соглашался. Ну, то есть его было тяжело позвать. То есть и так и я не сняла. Вот. Еще надо назвать двоих? Да. Да я не знаю даже, если честно. Потому что они же все сначала говорят да-да-да, как бы, а по факту может до дела не дойти, не знаю. Ярый. Ә кем белән эшләргә җайлы сиңа? Менә синең кешеләрең дип уйлыйсың? Лейна беренчесе, әйме? Ну да, мне очень нравится как бы Лейна как человек, Алия Тухватуллина, Гульнас Асаева, мы с ней в хороших, ну, как бы отношениях дружим. Вот, да со всеми, в принципе, хорошо, как бы, поэтому. Әйе. Ну, есть некоторые, с которыми тяжело. Марат Ну, есть, Яруллин. наверное. Я не знаю. Он потом мне скажет еще что-нибудь не надо. Ярый. Потому что я его часто вижу, мы ходим в один зал. О, кая йөрисез? Не скажу. Әйе, әйтмибез инде. Ярый, рәхмәт бик зур. Барлык сорауларыма да ихлас күңелдән чын иттереп җавап бирдең. Без инде һәрбер кунагыбыздан сорыйбыз, безнең яшь буыныбызга нинди теләкләр әйтә алыр идең икән дип. Нинди теләкләр әйтә аласың? Никого не слушать, вообще никого не слушать, вот как хочется, так делать, как нравится. Идти вперед, потому что по себе я помню, меня очень многие отговаривали, там говорили, что там, у меня песни не те, а это не так, то не так, поэтому верить только в себя и держать, как говорится, и все получится обязательно. Әйе. Әйе, дөрестән дә шулай э, үзегезгә ышаныгыз, дуслар, һәм инде барысы, барысы, барысы да килеп чыгачак. Рәхмәт сиңа матур сүзләрең өчен. Э, безнең инде тапшыруыбыз ахырына килеп җитте. Безнең сиңа бер матур гына, кечкенә генә бер бүләгебез бар. Менә шундый кечкенә, матур, алсу төстәге синең образыңа туры килгән кәнәфи. Без инде синең белән матур итеп кәнәфиләргә утырып сөйләштек, әңгәмәләр алып бардык, шундый рәхәт булды. Инде безнең бездән шундый бер кечкенә генә бүләк. Это у меня есть собачка как раз Лола. Вот, әйе. Да, она с розовым хвостом, я за нее поставлю. Нәкъ шулай, әйе, әйе. Менә шулай, шундыйрак кечкенә генә бер бүләк сиңа. Инде дөрестән дә вакыт табып килгәнең өчен сиңа бик зур рәхмәт. Алла бирсә, Алла бирсә, яңа күрешүләр насыйп булсын. Концертларыңа да килербез, очрашырбыз, Алла бирсә. Дуслар, инде тапшыруыбыз ахырына килеп җитте. Безнең барлык социаль челтәрләребезгә дә язылыгыз, комментарийлар языгыз, лайклар куегыз. Без барысын, барысын күреп барабыз, укыйбыз. Ә инде безгә бүген шәп җырчы, талантлы җырчы, ут кеше Зарина Асылкаева килде һәм китте. Сау булыгыз.